сәхнәгә чыкканда шундый энергия килә, алар безне кыздыра. Biz kızıp, alarını kızdırabız. Hamle şunday energetika tuğa. Biz barımız da şu bir haletke kirip akıldan yazabız diye aytırga da bular. Алдыңғылар хәрәкәте, ул зур хәрәкәт. Без аны универсаль кыйммәтләргә таянып эшлибез, үстерәбез. Менә шул зур алдыңғылар хәрәкәтенең бик үзенчәлекле күренеше ул сәләт булыр. Һәм сәләткә алдыңғылар хәрәкәте бик рәхмәтле. Сәләтнең тәҗрибәсе бар, балалар белән эшләү тәҗрибәсе, технология, яңа гына үсеп килә торган, канатларын җая торган алдыңғылар хәрәкәте өчен менә шушы тәҗрибәгә таянып, шушы технологияларга нигезләнеп, балаларга шундый мөхитне булдыру безнең бурычыбыз. Шуңа күрә минемчә ул бик кенә уңышлы һәм матур килеп чыга. Классные ребята, все чем-то занимаются, куда-то бегут, вообще невозможно просто вырвать. То есть видно, как впитывают, как хотят услышать, узнать побольше всего интересного, как ребята стремятся, поэтому, конечно, я очень рад. Новые знания, новые эмоции, это за 5 дней можно набраться на все лето, на весь год.